Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. 65-нче комплекста яңа мәктәп төзелеше дәвам итә. Төзүчеләр беренче катына керешкәннәр. Хайваннарны яклаучылар этләрне агулыйлар дип зарлана. Мондый явызлык кылучыларны нинди җәза көтә? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң йорт яннарында шәһәрдәшләр чыгарып куйган чыршы һәм нарат агачлары күренә. Аларны кем һәм кая илтәчәк? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. 65-нче комплекста мәктәп төзелеше кызу темплар белән дәвам итә. Исегезгә төшерәм, ул Татарстан хөкүмәте теләктәшлеге белән узган көз старт алды. Әлеге яшьлек микрорайонында яшәүчеләр балаларын башка комплексларда урнашкан мәктәпләргә йөртергә мәҗбүр. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. 65-нче комплекста мәктәпне алдагы еллардагы матур традиция буенча 1 сентябрьгә ачарга планлаштыралар. Ул 1224 балага исәпләнгән. В ноябре 2018 года начал строительство школы на 1224 места в 65-м микрорайоне жилого района Ишлек, открытие которой планируется 1 сентября 2019 года. На объекте завершены работы по устройству фундаментов, осуществляется монтаж первого этажа. Яшьлек микрорайонында әлегә бер мәктәптә юк. Ата-аналар балаларын башка комплексларга йөртеп укыта. Бердән нәниләр күплегендә исәпкә алганда, мәктәп төзеше никадәр кирәк икәне ачык аңлашыла. Әйбәт булыр инде яңа мәктәп. Якын өйгә безгә. Тәрәзәдән карап була. Тиз эшлиләр алар. Без монда күчтек әле генә. Смотрим в окошко свое, видим, как школа строится. Надеемся, что ребенок пойдет в школу. До 8 вечера работает. Бывает до 9 вечера работает. Мәктәпне КАМАЗның 50 еллык юбилейына атап төзиләр. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев шуңа бәйле рәвештә бирегә данлыклы узыш КАМАЗы машинасын кую тәкъдимендә әйткән иде. Алдагы 5 елда Чаллыда укучылар саны арту көтелә. Шуңа күрә мәктәпләр төзелеше актуаль мәсьәләләрнең берсе булып кала бирә. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хайваннарны яклаучылар чаң суга, чаллылар хайваннар өчен агу калдыру очракларының шаһитлары булган. Социаль челтәрләрдәге хәбәрләргә караганда, әлеге препаратны ашаган этнең температурасы арта, авызыннан күбек барлыкка килә. Хайван нибары берничә сәгать эчендә һәлак була ала. Агуларны 65-нче һәм 28-нче комплекста тапканнар. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Владимир этен урамга алып чыккан агу турында ул бездән беренче тапкыр ишетте. Хәзер урамда игътибарлырак булачакмын ди ул. Отдергиваем его вообще-то, когда он что-то там начинает ковыряться. Любимец наш. Переживаем, конечно, есть. Хайваннарны яклаучылар агуны док-хантерлар куя дип саный. Чаллыда этләрне агулаучы айрым төркемнәр бар. Там же разбросан именно сухой корм. Это же надо готовиться, скажем так, пропитать его этим препаратом. На сегодняшний день в ассортименте у док-хантеров есть даже такие препараты, от которых даже, скажем, намордники не помогут, потому что там стоит понюхать, и собака уже умирает. Чаллыда сукбай этләрне Чылны коммунхоз оешмасы вакытлыча тоту урынына урнаштыра. Ел сайын бу максатларга шәһәр бюджетыннан 400 мең сумга якын акча бүленә. Этләрне агу белән үтерү ысулын белгечләр хупламый. Декабрьдә кабул ителгән закон буенча док-хантерларга карата җинаять җаваплылыгы каралган. Предусмотрена статья «Жестокое обращение с животными, повлекшее их гибель или увечье». Если это деяние совершено из хулиганских побуждений или из корыстных побуждений. Предусмотрены санкции данной статьей штраф, исправительная работа, обязательная работа, ограничение свободы, либо арест. Закон буенча хәзер хайваннарны яклаучылар җәмәгать инспекторлары булып санала. Алар прокуратурага мөрәҗәгать юллый ала, белгечләр исә чаралар күрергә тиеш. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда яңа ел бәйрәмнәре үткәннән соң һәр йорт янында диярлек чыршы һәм нарат агачлары күренә башлады. Аларны ишек алды җыештыручылар бер урынга туплый. Аннары исә коммуналь хезмәтләр аларны утилләштерү өчен махсус полигонга илтә. Кулланылган агачларны тагын кая тапшырырга мөмкин? Бу хакта Ләйсән Ханова сюжеты. Әле күптән түгел генә фатирларны бизәп утырган чыршы наратлар бүген инде подъезд яннарына чыгарылган. Иске яңа ел үтүгә күпләр аларны өйдән чыгару җаен карый. Кешеләр хәзер иске яңа елдан соң чыгара башладылар, инде бөтен елкаларын чыгаралар, алып киләбез, шул бергә илгә җайлабызсын дип уйлаштырабыз, куябыз. Шул әйбәт чыгаралар. Идарә итү компанияләре тарафыннан елкаларны җыю өчен махсус урын билгеләнгән. Аннары аларны эшкәртеп икенче чимал ясау өчен махсус полигонга илтәчәкләр. Ел саен без буларны җыябыз. Бер отведенный урынга җыйгач, буларны бер машина чакыртып, мехуборка заками график буенча буларны алып китәләр. Чыршы нарат сату белән шөгыльләнеп табыш алучы эшмәкәрләр дә сатылмый калган агачларны утилләштерү яклы. Мәсәлән, Айнур Халиуллина әйтүенчә, алар инде 31 декабрьдә үк бу мәсьәләне хәл иткәннәр. Бераз калды инде, бераз гына
калмады түгел әлі кетмеді. Жүрші салымшылар көбейді. Кулланылган агачларны Идел буй экология компаниясы да кабул итә. Алар инде 2нче ел рәттән 29-63 адресы буенча 8 кубметрлы контейнер урнаштыралар. Узган ел ул тулган иде, диде белгечләр. В этом году жители только начали привозить елки, контейнер еще только на треть заполнился. Впоследствии все деревья будут отправлены на переработку, их будут измельчать до состояния щепы, и в дальнейшем эта щепа используется для изготовления многокомпонентной топливной смеси. Әлеге контейнер бирдә 31 январга кадәр торачак. Шәһәрдәшләр үзләренең кулланган чыршы наратларын биргә китереп салу мөмкинлегенә ия. Ләйсәнханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бүген татар мәдәнияты зур югалту кичерә. 84 яшендә легендар җырчы Илһам Шакиров вафат булды. Ул элекеге Сарман районына караган Яңа Бүләк авылында туа, хәзер бу авыл Тукай районына карый. 1995 елда авылда бөек җырчыга багышлап музей йорт төзелә башлый. Бүгенге көндә биредә төрле кичәләр оештырыла. Илһам Шакиров шулай ук Чаллыга да гастрольләр белән килгән. Гес бистәсендә урнашкан Эссен сәүдә үзәгендә сатып алучы товарлар өчен ялган 5000 сумлык купюра белән түләгән. Кассир акчаның ялган булуын соңыннан гына сизеп алган. Хәзер банкнотаны экспертизага алганнар. Быел бу Чаллыда ялган акча куллануның беренче очрагы 2018 елда даруханәләрдә, кибетләрдә, базарларда 50 дәнәдән артык ялган купюра ачыкланган. Алар 1, 2, 5000 сумлык акчалар. Чаллыларны Нардуган керәшен халык бәйрәменә чакыралар. Ул 20 январда Сара Садыкова исемендәге концертлар залында оештырылачак. Чарада тамашачылар керәшен мәдәниятенең күп төрлелеген күрә алачак. Быел Нардуган Чаллыда 27-нче тапкыр узачак. Керәшен җәмгыяте бәйрәм программасына ел саен яңалык кертә. Программада Чаллы керәшен ансамбленнән театральләштерелгән тамаша, республиканың фольклор коллективлары чыгышы, күп санлы конкурслар һәм зал белән уеннар каралган. Чараны Татарстанның халык артисты Виталий Агапов җитәкчелегендә Яр Чаллы керәшен җәмгыяте оештыра. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, юлларда сак булыгыз. Санаторий ШФЛСУ Ижминводы приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ижмин.рф.